Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студиядә Илгиз Шәкуров. Көн яңалыклары турында алдагы ярты сәгатьтә. Казан Идел-буе федераль университетының шит илдәге беренче филиалы ачылды. Ул кайсы илдә урнашкан һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов аңа нинди өметләр баглый? Бу хакта Рания Абдрахманова. Өлеше мобилизациягә эләккән ир-атларның балаларына менә шундый батыр картасын бирәләр. Туу турында таныклык баланың һәм әнисенең паспорты кирәк булачак. Аны кайдан алырга һәм нинди максатлардан кулланып була? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Олыларны зурларга, ватанны яратырга. Ватанын яраткан һәм аңар хезмәткә ияләшкән яшьләребезнең менә киләчәге шушындый мәктәпләрдә тормышка аша. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашында узган дәрестә Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Бүген Үзбәкстанның Джизак шәһәрендә Казан федераль университетының филиалы ачылды. Ул югары уку йортының чит илдәге беренче филиалы. Тантаналы чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнаша. Ул эшлекле сәфәр белән Үзбәкстанда. Татарстан делегациясендә зур предприятие җитәкчеләре, Үзбәкстан белән хезмәттәшлек итәргә мөмкин булган компания идарәчеләре бар. Ике арада узган ел товар әйләнеше $200 миллион тәшкил итә. Элемтәләрне ныгыту өчен мөмкинлекләр тагын да күп, диде президент. Бу машина һәм очкычлар төзелеше, авыл хуҗалыгы, туризм тармаклары. Рания Абдрахманова тулырак. Үзбәкстанга барып җитүгә иң беренче эш итеп Рөстәм Миңнеханов Джизак өлкәсе хакиме Эргаш Салиев белән очрашты. КФУның яңа филиалы нәкъ менә шушы җирлектә ачыла. Безнең югары уку йортын тәмамлаган студентлар Үзбәкстан үсешенә үзләреннән зур өлеш кертер дип ышанам, ди Рөстәм Миңнеханов. Хаким рәхмәт сүзләрен җиткерә. Ике арада эшлекле мөнәсәбәтләр урнашуда Татарстан президентының роле зур булуын белдерә. Большое спасибо. Көннең төп вакыйгасы Казан Идел-буе федераль университетының Джизактагы филиалы ачылу. Ул чит илдә әле беренчесе. Проект Үзбәкстан җитәкчелеге ярдәме белән тормышка ашырылган. Алар бина билгели, аны төзекләндерә, хәзер җиһазлар сатып алына. Вузда укытылачак белгечлекләр республика ихтыяҗыннан чыгып сайланган. Бу машина төзелеше геология, инженерия, икътисад, мәгълүмати технологияләр, лингвистика, медицина һәм журналистика. Сегодня знаменательный день в развитии сотрудничества наших республик. В городе Джизаке мы открываем филиал Казанского федерального университета. КФУ филиалының Үзбәкстанда ачылуы Татарстан эчендә тышлан. Хәзер студентлар Казан, Яршаллы, Алабугада гына түгел, Джизакта да укырга керә ала. Шуңа Татарстандагы тулай торакларда буш урыннар саны артачак. Бүген КФУда чит илләрдән 10 000 студент укый. Шуларның 25% Үзбәкстан егет-кызлары. Укулар 31 октябрьдән башланачак. Беренче курста 300, икенче курста 59 студент белем алыр дип планлаштырыла. Обучение еще экосистема. Вот 4 направлений, 5 пар. Сколько человек здесь? Шуннан соң Татарстан делегациясе Джизакның IT-паркын карады. Кунакларга җирле белгечләрнең нинди юнәлешләрдә эшләү турында сөйләделәр. Рөстәм Миңнеханов яңа бурычлар билгели. Ике илнең IT белгечләре үзара хезмәттәшлек итә алсын өчен уртак килешү төзеләчәк. Ассаламу алейкум. Рөстәм Миңнеханов Джизак шәһәрендәге күп телдә белем бирүче мәктәптә дә булды. Ул әле былтыр гына ачылган, 168 бала укый. Мәктәп 5-дән югарырак сыйныфлар өчен рус һәм үзбәк телләрендә белем бирелә. Уку йортын тәмамлау турындагы сертификат белән халыкара вузларга укырга керергә мөмкин. Кунакларга сыйныфларны тулай торак һәм спорт залын күрсәттеләр. Әле 4 ай элек кенә Үзбәкстанның Улы Мәҗлес закон чыгару палатасы депутатлары Татарстанга килгән иде. Рөстәм Миңнеханов белән аерым очрашуда алар Татарстан белән Үзбәкстан арасында хезмәттәшлекне киңәйтү хакында сөйләште. Былтыр сәүдә һәм икътисади күрсәткечләр 23% арткан. Товар әйләнеше $200 миллион тәшкил итә. Үзбәкстанда КамАЗ, Татнефть җәмгыятьләренә караган автоүзәк, җыю линиясе, ягулык салу станцияләре бар. Киләчәктә ЕЛАЗ, Ремдизель, Позис кебек оешмалар да хезмәттәшлекне арттырырга тели. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Үзбәкстанда 15 Россия югары уку йортының филиаллары эшли. Хәзер алар арасында Казан федераль университеты да бар. Ел сайын Үзбәкстан нефте һәм газы дип аталган халыкара күргәзмәдә Татарстан эшкуарлары да үз товарларын тәкъдим итә. Анда дөньяның 16 иленнән нефть һәм газ сәнәгате оешмалары вәкилләре җыела. Татарстан предприятиеләре Үзбәкстан күргәзмәләрендә даими катнашырга тырыша. Чөнки ике як эчендә файдалы килешүләрне шунда төзиләр. Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы.
Үзбекстанга сәфәре кысаларында Рөстәм Миңнеханов Ташкент өлкәсе хакимы Зоир Мирзаев белән дә очрашты. Президент Черчик химия индустриаль технопаркы үсеше мәсьәләсендә активлыгы өчен рәхмәтен белдерде. Ул республиканың Химград җәмгыяте белән уртак проект. Хәзер аның территориясендә 6 резидент эшли, тагын 6 компания эшен башларга җыена. Очрашу барышында тәҗрибә уртаклашу, технопаркның эшчәнлеген камилләштерү мәсьәләләренә тукталдылар. Я в первую очередь поставил, как говорится, сотрудничество с Татарстаном. Мин Татарстан белән хезмәттәшлекне беренче урынга куям. Сезнең республика белән күп нәтиҗәле эшләр башкарылды. Сезнең идарә итү тәҗрибәгез дә безнең өчен бик мөһим. Ил президенты төбәкләр белән мөнәсәбәтләрне үстерү бурычын куйды. Татарстан безнең өчен якын. У нас большая энергетика, большая промышленность, автомобильная, авиационная. Надо посмотреть очень внимательно. Я даю поручение на ноябрь сюда вот и бизнес, и проектировщики, и вот этот Архдейсан организовать сюда выезд. И в ближайшее время ждем вашего визита. Бүгеннән башлап Казанда өлешчә мобилизациягә эләккән ир-атларның балалары мәктәпләрдә бушлай туклана, җәмәгать транспортында да бушлай йөри ала. Муниципаль спорт корылмалары һәм музей-театрларга түләүсез керү хокукына ия. Моның өчен Батыр дигән махсус карта булдырылган. Аны кайдан һәм ничек алып булуы турында бүген Казан мэриясендә сөйләделәр. Шулай ук башкаланың подросток үзәгенә караган яшүсмерләр клубларында алар өчен бушлай түгәрәкләр оештыралар. Көзге каникулда башкала лагерьләрендә дә түләмичә ял итә алачаклар. Бу мөмкинлекләрдән файдалану өчен нинди документлар кирәк? Республиканың башка районнарында хәрби хезмәткә алынганнарның гаиләләренә ничек ярдәм күрсәтелә? Фәрүзә Мәҗитова сөйләр. Катлаулы вакытта казанлыларга ярдәм итү безнең уртак бурычыбыз. Бүген Казан хакимиятендәге киңәшмәдә өлешчә мобилизация буенча хәрби хезмәткә чакырылган ир-атларның балалары өчен өстәмә ярдәм чараларын игълан иттеләр. Көзге каникулларда аларны Восток лагерендә көтәләр. Махсус ял сменасы оештырылачак. Шулай ук Казанның яшүсмерләр клубларындагы түгәрәкләрдә дә түләүсез шөгыльләнә алачаклар. Бер бала да игътибардан читтә калмасын иде ди Илсур Мершин. Сбой по спискам могут быть какие-то. Исемлекләр төгәл булмаска мөмкин. Шуңа күрә һәр балага, һәр гаиләгә игътибар итегез. Кешечә мөнәсәбәт күрсәтү сорала. Бассейн, яшүсмерләр клублары булсынмы, балалар бернинди бюрократиясез кирип шөгыльләнә алсын. Узган атнада шәршәмбе шушы залда өлешчә мобилизация кагылган гаиләләргә ярдәм чаралары турында хәбәр иткәннәр иде. 1 ноябрьдән сабыйлары балалар бакчаларына бушлай йөри алачак. Тик моның өчен әниләре бакча мөдирине гариза язарга тиеш. Өлешчә мобилизациягә эләккән ир-атларның балалары бүгеннән Казан мәктәпләрендә бушлай туклана һәм җәмәгать транспортында бушлай йөри ала. Моның өчен белем учреждениесе директоры исеменә гариза язарга кирәк. Һәм шунда ук транспортта бушлай йөрү хокукы биргән билетны да алырга мөмкин. Транспорт картасын алу өчен баланың туу турындагы таныклыгы әнисенең паспорты кирәк. Ә мәдәни чараларга, спорт корылмаларына, яшүсмерләр үзәкләренә керү өчен Батыр дигән махсус карта чыгарылган. Аны район хакимиятендә баланың туу турында таныклыгы әнисенең паспорты белән бирәләр. Без махсус Батыр дигән карта уйлап таптык. Ни өчен Батыр? Чөнки чынында Батыр кешенең улы яисә кызы. Бу балалар барып район администрациялардан бу карталарны алалар. Һәм инде мәсәлән мәдәният учреждениеларга барганда бары тик алдан белергә кирәк, һәм инде 5 көн алдан булса да билетны алырга кирәк. Чөнки без беләбез, театрларга урын булмаска мөмкин. Ә инде музейларга, зоопаркларга шул көнендә алырга мөмкин билетларны. Музей, зоопаркларга билетны шул ук көнне алырга да була. Батыр картасы белән баланы озатып килгән бер өлкән кеше дә бушлай кертеләчәк. 1 октябрьдән Казанда әтисен, ирен, улын, абыйсын, энесен хәрби хезмәткә чакырганнар өчен ышаныч телефоны эшли. Психологлар ярдәм итә. 302 кеше шалтыраткан инде. 12 гаилә шефлыкка алынган. Центр доверия слушает. Республиканың башка районнарында да мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләренә ярдәм итү буенча эш башланган. Менделеевск районы башлыгы һәр гаиләгә 20 мең сум акча бүленү турында хәбәр итте. Очрашуда һәр гаилә хәлен аерым карадылар. Кредит, штраф, субсидия түләү турында сораулар бирделәр. Мобилизацияләнгән ир-атларны резин итекләр, медикаментлар белән тәэмин итү кирәклеге турында әйттеләр. Самое главное нам, знаете, обеспечить достойный тыл и поддержку.
Түбән Камада өлеш мобилизациягә эләккән гражданнар гаиләләренә ярдәм чаралары билгеләнде. Балалар һәм өлкәннәргә транспортта бушлай йөрү өчен пластик карталар бирә башладылар. Мәктәптә укучылар бушлай туклана. Балалар бакчасы өчен дә түләмиләр. Муниципаль корылмаларда спорт секцияләре, түгәрәкләргә бушлай йөри алалар. Һәр гаиләнең социаль паспорты ясалган. Буада өлешчә мобилизацияләнүчеләргә ярдәм йөзеннән штаб булдырылды һәм акча күчерү өчен счет ачылган. Халык термо кием, йон оек башлар, фонарь, термослар китерә. Эшкуарларда булыша. Ярдәм җыю пункты район ветераннар советында урнашкан. Махсус ачылган счетка ярты миллионнан артык сум акча җыелган инде. Фирүзә Мәҗитова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Йоршалудан өлешчә мобилизациягә эләгеп, хәзер Казанның танк училищесында өйрәнүләр узучыларның туганнары башкалага килде. Якыннары белән күрешү өчен. Якшәмбе иртән моның өчен аларга автокаладан махсус автобус биргәннәр. Туганнары үзләре белән хәрбиләр сораган кирәк яракларны да алалар. Нигездә бу тәм-томнар, кәнфит һәм өйдә пешерелгән камыр ризыклары. Мен улым янына барам, Зиганшин Ранис. Ул армиядан кайттыгын әле 20 яшь тулып кына килде. Менә хәзер үзе үстеләге белән китте. Шуның янына барам. Когда смотришь эти всякие сводки. Ул яктан килгән хәбәрләрне игътибар белән тыңлыйбыз. Минем Луганскида туганнарым яши. Хәзер алар Стахановта. Подвалларда утырабыз диләр. Мин аларга менә минем улым сезне якларга бара дидем. Говорю, вот сын пойдет вас защищать. Машина стоит одна, тоже скучно без папы. Так скучно, ждем папу. Йоршалуның Үзәк районыннан якыннары янына баручылар өчен махсус автобуста 9 гаилә китте, 16 кеше. Кайсылары балаларын да алган, 20 гаилә Казанга үз машиналары белән бара. Өлешчә мобилизациягә эләгеп хәрби хезмәткә чакырылучылар белән күрешергә теләүчеләрнең туганнарына кайбер предприятиеләрдә автобуслар биргән. К нам обратились несколько семей, говорят... Безгә берничә гаилә мөрәҗәгать итте. Өлешчә мобилизациягә эләккән балаларыбыз белән күрешер өчен якшәмбе көнне Казанга барырга автобус оештырып булмасмы диделәр. Әлбәттә оештырдык, калганнардан да сорарга булдык. Конечно же, мы сказали, конечно, ждем, организуем. Организовали автобус и подумали, а давайте спросим всех, может быть, больше желающих будет. Татарстанда өлешчә мобилизациягә эләгүчеләрнең гаиләләре өчен кайнар линия телефоны эшли, шалтыратуларны тәүлек буе кабул итәләр. Бүген Бөтендөнья психологик ярдәм күрсәтү көнендә Татарстанда яшьләр өчен дә ышаныч телефоны эшли башлады. Монда шалтыратып алар белгечләрдән бушлай киңәш алырга мөмкин. Шулай ук Казанның ышаныч үзәгендә психологлар белән шәхсән дә аралашып була. Консультациягә үзәкнең ВКонтактедагы төркеме аша язылырга кирәк. Белгечләр сүзләренчә, соңгы арада өлешчә мобилизация белән бәйле мөрәҗәгатьләр дә килә. Соңгы 3 ел эчендә сораулар, кешеләрне борчыган мәсьәләләр, алар үзгәреп торалар. Хәзер әйтик, әлбәттә кешеләрне борчый геополитика мәсьәләсе һәм мобилизация белән бәйле сораулар күп кенә. Татарстанда инвалидларны подгузниклар белән тәэмин итә башладылар. Тоткарлыклар 2 айдан артык булган. Бу элеккеге подрядчы оешманың моңарчы төзелгән килешүне өзү белән бәйле. Бүген Россия президентының Татарстандагы кабул итү бүлмәсе оештырган кайнар линия буенча да әлеге мәсьәләгә кагылышлы бик күп сораулар бирделәр. Социаль иминиятләштерү фонды идарәчесе урынбасары Айсылу Пилина сүзләренә караганда, хәзер пилионкалар алу юнәлешендә проблемалар бар. Контрактны октябрь ахырына кадәр төзергә планлаштыралар. Шулай ук инвалидлар тернәкләнү өчен Татарстан, Ульяновский, Кабарда-Балкар шифаханәләренә 8 меңгә якын юллама алынган. Физик мөмкинлеге чикле кешеләрне дәвалау һәм тернәкләндерү өчен кирәк яракларга үз акчаларын түләүчеләргә аны ничек кайтарасын да аңлаталар. Инвалид ИПРАсы нигезендә үз акчасына сатып ала технические средства реабилитации, протезно-ортопедические изделия. И заявление белән безгә килә, алып килә товарный чек, кассовый чек, и без шул документларны караганнан соң бер ай эчендә ул акчаны ул кешенең счетына кайтарабыз. Без бүгенге көндә санаторный курортный лечение буенча 6900 кешегә путевкалар бирдек. 7965 кеше арасында бүгенге көндә уже 7014 балага бирелде путевкалар һәм балаларны сопровождать иткән кешеләргә.
Авылларда пенсия яшендәге ялгыз яшәүче һәр кеше игътибар үзәгендә булырга тиеш. Бүген Әлмәттә эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә авыл башлыкларына шундый бурыч йөкләнде. Бирдә өлкәннәр 10 көнлегенә йомгак ясадылар. Районда хәзер 46 мең өлкән кеше исәпләнә. 17 Бөек Ватан сугышы ветераны яши, 630 тыл хезмәтчәне һәм 200 тыл хатын бар. Аларга социаль хезмәткәрләр беркетелгән, шифаханәләргә юллама бирелә. Быел нефтчеләр өлкәннәрне котлау өчен 6 миллион сум акча тоткан. Шулай ук җирле депутатлар да ялгыз яшәүчеләргә ярдәм күрсәткән. 10 көнлек әле дәвам итә, аларга ел әйләнәсе булышып торырга кирәк, диде район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов. Тиздән кыш җитә, авыл җирлекләрендә ялгыз яшәүче өлкәннәрне исәпкә алып, аларның яшәү шартларын тикшереп чыгарга кирәк. Прошу глав поселений взять в работу. Бу эшне авыл башлыкларына йөклим. Тиздән карт төшә, бәлки аларның яшәү шартлары начардыр, җыллык белән проблемалар бар, яки яшәгән урыннарында янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмидер. Карап чыгарга кирәк, ярдәм кулы сузарга. Районда яшәүче һәр пенсионерның йортында булу зарур. Киләсе ел башына республикада эшсезләр саны 15 меңнән 16 меңгә кадәр артырга мөмкин. Бу хакта бүген Татарстан Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше буенча комитет утырышында сөйләделәр. Шунда ук әлеге тармаклар чыгымнары өчен киләсе елга бюджет проектын да карадылар. 2023 елда торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә 16 миллиард сум акча бүленәчәк. Транспортка 2 миллиардтан артык. Монда пассажир ташучы транспорт компанияләренең чыгымнарын кире кайтаруга субсидия исәпкә алынган. Юл хуҗалыгына 44 миллиард сум акча бирелә. Утырышта әйтүләренчә, казна Татарстанның социаль-икътисади яктан үсешен күз уңында тота. Комитетта бюджет проектын хупладылар. Ул тиздән сессиядә каралачак. Директор һәм аның урынбасары булып эшләүче мөгаллимнәр премиясез кала. Ни өчен Татарстан укытучыларына инде икенче тапкыр федераль түләүне бирмиләр? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бүген Казанның 182-нче политехник лицейында әһәмиятле темага сөйләшү дип атала торган дәрестә катнашты. Ватанпәрвәрлек тәрбиясе турында фикер алыштылар. Исегезгә төшерәбез, мондый сәгатьләр хәзер яңа уку елыннан башлап һәр сыйныфта ил буенча үткәрелә. Парламент рәисен бу очрашуга 5-нче сыйныф укучысы чакырган булган. Бүген тиздән билгеләп үтеләчәк әтиләр көне турында әңгәмә кырдылар. Фәрит Мөхәммәтшин үз чыгышында бүгенге халыкара вазгыять турында да сөйләде. Дәреснең максаты турында Илдар Сафиуллин. Бу җир дәресе түгел, әһәмиятле темага сөйләшү дип аталучы сыйныфтан тыш чара. Тантаналы рәвештә әлемнәр алып чыгалар. Һәркем аяк басып Россия һәм Татарстан гимнын җырлый. Мондый чара хәзер атна сайын илнең бөтен мәктәбендә күзәтелә. Салават күпер микрорайонындагы 182-нче политехник лицейна әһәмиятле тема турында сөйләшергә Фәрит Мөхәммәтшин да килде. Бүгенге чара якынлашып килүче әтиләр көненә багышланган. Бу дата Владимир Путин карар нигезендә узган елдан бирле билгеләп үтелә. Татарстан Дәүләт Советы рәисе әйтүенчә, ата шул беренче укытучы да, тормыш остазы да. Аның әтисе Хәйрулла Мөхәммәтшин Бөек Ватан сугышында элемтәче булган. Ул мине хезмәт сергә һәм якыннарга карата куертучан булырга өйрәтте, ди парламент рәисе. Бүгенге чараның да әһәмияте гаять зур. Ата тәрбиясе алган, ватанын яраткан һәм аңар хезмәткә ияләшкән яшьләребезнең менә киләчәге шушындый мәктәпләрдә тормышка аша. Фәрит Мөхәммәтшин үз чыгышында һәр буынга ниндидер сынау һәм кыенлыклар туры килүен билгеләп үтте. Шундый чакта ватанпәрвәрлек тәрбиясе нык трәк булып тора, ди ул. Сегодня вы думаете проще? Нет. Что творится на Украине? Вы знаете, что референдум там прошел под бомбежками, под страхом, но абсолютное большинство людей на этих территориях, которые провели референдум, выступили за то, чтобы присоединиться к нашей большой стране Российской Федерации. Как они говорят, вернуться в Россию. Более 620 тонн гуманитарного груза мы отправили в республику. Мы приняли более 1500 беженцев оттуда, в Татарстан. Фәрит Мөхәммәтшин Кырым күперендәге вакыйгага аерым тукталды. Объектны Татарстаннан чыккан җитәкче Россия премьер-министры урынбасары Марат Хөснуев җитәкчелегендә тиз арада торгыза башладылар. Это наш земляк, вице-премьер российского правительства Марат Хөснуев тут же ночью по приказу Путина вылетел туда
и в эту ночь восстанавливаем этот мост. Әһәмиятле темага сөйләшү 1 сәгатькә якын дәвам итте. Дәрестән тыш чарада һәр чак мөһим мәсьәләләр турында фикер алышалар. 34 сәгать каралган ул ел буе. Бу 34 сәгать каралган дәресләргә әлбәттә без үзгәрешләр кертә алабыз. Менә конституция көне тиздән, менә бүген бу атнада әтиләр көне. Аннан соң яңадан безнең үзебезнең тарихыбыз, үзебезнең бәйрәмнәребез, Сабан туй мәсәлән. 182-нче политехник лицейда әһәмиятле темага сөйләшүдән тышта ватан пәрвәрлек хисләрен тәрбияләү буенча күп эшләр башкарыла. Ветераннарга да барып йөрибез. Хәзергесе вакытта волонтерство белән шөгыльләнәбез. Юн армия 8 класстан 11 класска кадәр балалар. Салават күпер микрорайонындагы әлеге уку йорты 2018 елда ачылган. Бүгенге көндә монда 2300 укучы 2 сменада белем ала. Физика, химия һәм чит телләрне тирәнтен өйрәнүдән тыш, тәрбия эшләренә аерым алганда ватан пәрвәрлек төшенчәсенә дә зур игътибар бирелә. Бүгенге дәрес шуның бер ачык мисалы. Фәрит Мөхәммәтшин лицей китапханәсенә әти турында хатирәләр дип аталучы китабын һәм Татарстанның яңа тарихы дип аталучы 4 томлы китапны бүләк итте. Бүгенге көндә менә яңа патриотизм тәрбияләү формалары табылды дип әйтим. Атна башында менә шулай итеп мәктәпләрдә Татарстан флагы, Татарстан гимны, Россия флагы, Россия гимны белән матур иттереп, сүзләр белән тавышландырып, ул гимнларны чыгарып, ул тәрбия бирә. Укучыларга да бу очрашу бик ошаган. Дәүләт совет рәисен бу чарага чакыручы Иван Ремезовка бигрәк бә. Я сегодня очень много интересного услышал, потому что узнал много всего о жизни Фарида Хариловича. И я всегда увлекался этой темой, мне очень это нравилось, и мне понравились его слова. Своих родителей надо ценить, и даже если у вас чего-то нет, надо ценить то, что у вас есть. Әтиләр көне бу атнада ял көне билгеләп үтеләчәк. Балалар аңа әзерләнә башлаган инде. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 15 октябрьдән Казанда юл хезмәтләрен башкаручылар кышкы эш режимына күчә. Диспетчерлык хезмәтләре тәүлек буе эшли башлаячак. Бүген шәһәрдә чистартыла торган участокларның мәйданы 22 миллион квадрат метрга җитә. Шуның 4 миллион квадрат метры тротуарлар. Быел Казанда яңа 4 кар чистарту техникасы, 49 машина сатып алынган. Алар тәүлек буе эшләргә яраклы. Шулай кулланылышта булган машиналарны ремонтлыйлар. Кышкы чорда шәһәр урамнарын чистарту өчен 549 берәмлек техника кулланылачак. Бозлауктан саклану өчен 59 мең тонна ком һәм тоз катнашмасын әзерләп куйганнар инде. Сохраняется нехватка водителей. Урам чистарту техникасын йөртүчеләр җитми. Безгә бу проблеманы хәл итәргә кирәк. Казан зурая, быел 1,5 миллион квадрат метр мәйданда юл өстәлгән. Тик кызганыч, урамнарны чистартуга юнәлдерелгән финанслар күләме генә шәһәрнең киңәю темпларыннан калыша әле. Быел Казанның җитештерү предприятиеләрендә 53 бәхетсезлек очрагы булган, үлем белән тәмамланганнары да бар. Бу узган елгы белән чагыштырганда 9%-ка кимрәк. Моның турында бүген Казан мэриясендәге киңәшмәдә сөйләделәр. 53 фаҗигале очракның 20-се аеруча катлаулы дип бәяләнә, 6 очрак үлемгә китергән. Мондый хәлләр булмасын өчен предприятие җитәкчеләре белән хезмәт куркынычсызлыгы буенча утырышлар уздырыла. Быел 67 төзелеш оешмасын тикшергәннәр. Аларда 300 ләп кагыйдә бузу очрагы ачыклана. Хәзер хилафлыкларны бетерү юнәлешендә эшлиләр. Половина несчастных случаев признаны непроизводственными. Тикшерү барышында 27 бәхетсезлек очрагының җитештерү иминлек кагыйдәләрен үтәмәү белән бәйле булмавы ачыкланды. Хезмәткәрләрнең авырып китүе сәбәпле хәле начарланган. Анализ шуны күрсәтте, бәхетсезлек очракларының күпчелеге җитештерү тармагында килеп чыга. Аннары төзелештә һәм юл транспорт һәлакәтендә. Кибеткә барып, зур чиратларда торасы юк, авыр сумкаларда күтәреп йөрмисең. Кирәкле товарларны сайлап өйдән генә заказ бирәсең, һәм аларны кайчан кирәк, шул вакытка алып киләләр. Сбермаркет товарларны китереп бирү сервисы онлайн сатып алучыларга югары дәрәҗәдә хезмәт күрсәтә. Очень удобно с телефона, просто в любом месте, как дома, так и на работе, заказать какие-то продукты. Сергей Максименко Сбермаркет хезмәтеннән еш файдалана. Онлайн сатып алу уңайлы, товар турында мәгълүмат, аның бәясе күренеп торады. Ул элек ясалган заказны исә кабатларга була. Товарны өйгә китергән өчен түләргә кирәкми.
Мне очень нравится, что доставка сама по себе бесплатная, а сборка заказа, она стоит... Миңа бигеши китереп бирү бушлай, товарларны кибеттә җыю нибары 1 сум, акцияләрдә күп. Мин нәрсәдер сатып алган сайын 400 сум тирәсе акчаны янга калдырам. Сбермаркет ярдәмендә сайлаганда товарларны 30%ка арзанракка сатып алырга мөмкин. Кибеттә тәҗрибәле белгечләр продукцияны игътибар белән сайлый. Куллану вакыты чыкмаганмы һәрберсен карыйлар. Товар заказ бирүчегә китерер алдыннан гына туплана. При сборке товара мы придерживаемся определенных правил. Берем только самый свежий товар. Начинаем с отдела бакалеи, заканчивая морозом и овощами. Товарларны әзерләгәндә без төп кагыйдәләрне истә тотабыз. Азык-төлекнең яңа гына китерелгәнен сайлыйбыз. Башта ярма, он, туз кебек әйберләрне тутырабыз. Соңыннан тутырылган продуктларны җиләк-җимеш һәм яшелчә салабыз. Курьер сакчыл гына заказны ала һәм клиентка илтеп тапшыра. Сбермаркет хезмәтендә товарларны тиз арада да китерәләр һәм үзеңә уңайлы вакытта да сайларга мөмкин. Йортта лифт булмаса да курьер заказны фатирга кадәр алып менә. Заказ бушлай һәм төп-төгәл вакытында китереп җиткерелә. Түбән Камада безнең заман фестиваленең зона этабы узды. Быел ул 10-нчы тапкыр үткәрелә. Монда республиканың яшь һәм талантлы эшче яшьләре җыела. 400-дән артык катнашучы үзләрен бию, җыр кебек жанрларда сынап карый. Бу Татарстанның сәнәгать оешмалары һәм предприятиеләрендә хезмәт куеп, аның үсешенә зур өлеш кертүчеләр. Быел 54 шундый оешмадан гариза килгән. Фестиваль көннәрендә алар өчен танылган мәдәният эшлеклеләре мастер-класслар уздырды. Түгәрәк өстәлләр оештырылды. Зона этабында беренче эшлеккә кергән катнашучылар фестивальның суперфиналына үтә. Ул Казанда 4 һәм 5 ноябрь көннәрендә булачак. Ә юбилей гала концерты исә 6 ноябрьдә Пирамида концертлар залында узар дип планлаштырыла. Нематериальная мотивация. Бу эштә офиста буйыгып утыру гына түгел, безгә иҗат итәргә бер этәргештә рәхәтләнеп күңел ачтык. Настроение на самом деле прекрасное. Кәеф яхшырып китте. Фестивальдә без бию белән чыгыш ясадык. Бик канәгатьмен. 10 октябрь шундый яңалыклар алып килде. Без әлегә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыйк. Только в Казани. Сбермаркет делает доставку продуктов из ваших любимых магазинов бесплатной. Попробуйте. Сбермаркет. Выгода в каждом заказе. Срочно нужны деньги? Поможем всем, от студентов до пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 931 106 54 91. Габделфет Сафир. Юбилей концертлары. 29 октябрь Әлмәт, 18 ноябрь Уфа, 28 Түбән Кама, 7 декабрь Казан Пирамида, 5 гыйнвар Уфа, 7 Стәрлетама, 9-10 февраль Чаллы, 20 февраль Мәскәү, 5 март Казан Пирамида, 15 апрель Екатеринбург. Участвуй в программе «Раннее бронирование» от акционерного общества «Татагролизинг». Готовься к новому сезону вместе с нами. Подробности по телефону 203 86 02. При покупке куртки шапка в подарок. Скидки пенсионерам от Арадского 4, город Курток. 27 ноябрь Мәскәү Кремль концертлар залында Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразованың 20 еллык юбилей концертында күрешкәнгә кадәр. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сүзне ганәшенең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастердан яңа акция бары тик октябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Казандагы телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бүген Павловскага Әлмәттә болытлы, урыны белән яңгыр явачак 10 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада сүрән көн температура 13 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы, җылылык 12 градус. Төньяк көнбатышта Арча-Кукмара Балтачта төнлә яңгыр явачак, көндез явым-төшемсез температура 13 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә урыны белән яңгыр 12 градуска кадәр җылыта. Шиста Нурлатмабадышта урыны белән явым-төшемнәр 13 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Аверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай исәп-хисап счеты ачарга,
Халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юаны, Казахстан теңгелары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Мәркәзебез Казанда болытлы, яңгыр явачак, температура көндез 12-14 градус жылым. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.